История и традиции народа – это бесценный опыт поколений наших предков. Бережное сохранение культурного наследия делает человека богатым духовно и дает силы для будущих устремлений. Тарихын bilgen халыкның киләчәге бар. Татар халык җыры Гөлҗамал, Татарстанның атказанган артисты Динә Гарипова һәм Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбленең хор төркеме башкара. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айра Хәмедов. Житкән